أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى أتى عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى وأما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره Bu ayetlerde Qabəsə suresinin başında Allah Teala aytkan yüzün ziyirdi hem buruldu. Ona suqır kilgen idi. Qoyan biləsin onun paqlanışı tügül ikənin, yəki paqlanmaz deyib qoyan biləsin. Yəki ul zikir itir, iskə düşürür hem ona vağazlanır hem ul ondan fayda alır. Amma kim Kim bu əybirdən boy bulsa, yəki kim xəlli, dərəcəli bulsa, sin ona taba buruldun dey. Qoyan biləsin onun paqlanıvın dey. Yəni, İslam dinin qabul etuvın, həm də Allah Teala'nın hükümlərin qabul etib, canın, nəfsisin paqlavın. Әмі кім сіңа ғашығып келді дей, яғни суқыр турында айта, ғашығып келді, әм ұл Аллах Тәләден құрқа, әм сен оннан үзіңні бұйырдың дей, жиырдың. Йоқ, әлбәттә бұ іске түшіруші, яғни Аллах Тәләнің ойетлері, Құрән, іске түшіруші, әм кім тіләсә, ісіне түшірір, яғни иман кетірір дей. Бұ ойетлерінің еңі сәбәбі турында Тәфсирләрдә китерлә Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм Курайшлардан бер башлыкны атаклы булган башлыкларыннан Курайшлардан берсе белән сөйләшеп утыра иде, аны вагазлы иде һәм аның ислам динен нә килүен үмитләнә иде. Шул сәбәпле аны вагазлап, аның белән сөйләшеп утырды. Шул вакыт элегрәк ислам диненә килгән күзен ашар күрә торган Ибн Умму Мактум Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям янына килде сораулары белән. Һәм ул элегрәк, ягъни алдандырак ислам динен кабул иткән иде. Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям инде Мәдинәгә күчкәч. Һәм Расулулла саллаллаһу алейһи ва саллям янына килеп, аннан сораулар сорый башлады. Һәм инде ул төпшенә башлады сорауларында, хәтта Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям инде ялыккан кебек теге кешедән мәшһүл кыла дип Yüzün жиырды һәм инде теге Курайшның башлыгына таба борылып, аның белән сөйләшә башлады. Ибн Умму Мактумның инде сәбәбе Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям янына килеп сорашуының шунда иде, ягъни Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям янында кем утырганын ул күрмәде, начар күрә иде. Күзе начар күрү сәбәпле һәм инде гадәттәгечә Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям янына килеп, электән инде ислам диненә килүе сәбәпле Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямнан шушы сораулар төпшенә иде, сорый иде. Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям теге Курайш башлыгының ислам диненә килүен үмитләнеп, инде теләде Умму Мактумның аны калдыруын һәм йөзен җыерды, һәм ләкин инде Умму Мактум әлбәттә аның йөзен җыерганын күрми, күзе начар күрүе сәбәпле һәм инде шушы Курайшның башлыгына борылып, аның белән сөйләшә башлады. Шуннан соң Аллаһ Таала шушы Хабәсә сүрәсенең аятларын индерә. Бу аятларда Аллаһ Таала буйыра пәйгамбәренә Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә кешеләргә бер тигез карарга, ислам диненә чакырганда, кешеләргә ислам динен аңлатканда бер кемне дә айырып алмасқа, аңа айырып аңлатмасқа, бәлки бар кешеләрне дә тигез итеп, аларга тигез мөрәҗәгать итәргә. Хөрмәтле затлы кешеләр булсын, яки зәгыйф мискен кешеләр булсын, фәкыйр булсын, яки бай булсын, хуҗа булсын, яки кол булсын, ир кеше яки хатын-кыз булсын, балалар яки бәләкәйләр булсын, яки олылар булсын, барысына да бер тигез итеп карарга һәм бер тигез аларга динне җиткерергә, ирештерергә Аллаһ Таала буйыра. Һәм шуннан соң инде Аллаһ Таала үзе хәл итә, чөнки кемнең иманга туры юлга кертергә, ә кемне адаштырырга.
Аллаһ Тәаләнең кулында һәм Аллаһ Тәалә генә үзенең хикмәте белән белә, хикмәтенең камиллеге белән кемне иманга китерергә, кертергә, исламга, кемне кертмәскә һәм Аллаһ Тәалә кулында барча әйберләр. Шуңа күрә дә инде хәзерге көндә дә без күрә торган мәсәлән, кайбер гылым ияләре яки инде вагашчылар инде арадан затлырак кешеләр янында йөрергә яки аларга күбрәк дин турында сөйләргә, аңлатырга, гавам халык, урамдагы халыкны ка ихтибар итмәскә итмәүчеләр бар, һәм шундый гадәт күзәтелә, һәм Аллаһ Тәалә пәйгамбәрне дә андый эшләрдән тыйды. Һәм кешеләргә барсына да бер тигез итеп динне аңлатырга кушты. Кайберәүләр әйтәләр инде менә башлыклар тирәсендә яки байлар, яки инде таныклы, атаклы кешеләр янында йөрсәң, алар дингә килерләр дә, шулар аркасында, алар янында, алар кул астында булган кешеләр дә дингә килерләр дип. Ләкин Аллаһ Тәалә бу аятларда аңлата, бернинди аермасы да юк. Дингә чакырганда, кешеләрне вагызләгәндә, үгет нәсихәт кылганда, гыйлем биргәндә, бөтенесе дә бер тигез булырга тиеш, бөтен кешеләргә дә бер тигез итеп җиткерү тиешле. Ул дәрәҗә ле кешеме яки гади гавам урам кешесеме, фәкыйрме баймы, ир кешеме хатын-кызмы яки олылармы, бәләкәйләрме, бернинди аермасы да юк дип Аллаһ Тәалә пәйгамбәрне шелтәләде шушы кылган гамәле өчен. Әнәс ибн Мәлик радиллаһу анһу әйтә, күрдем ди, «Раәйтуһу йәумәл Кадисия вә ғәләйһи дирғун вә мәғәһу раятун сәүдә», ягъни ибн Умми Мәктумин. Әнәс ибн Мәлик радиллаһу анһу әйтә, Кадисия сугышында ди, ягъни мусульманнарның фарсылар белән иң олы, иң беренче тапкыр зур сугышларында һәм мусульманнарның җиңүе булган фарсыларны җиңгән иң олы Кадисия сугышында күрдем ди, шушы ибн Умму Мәктум, ягъни күзе начар күргән инде аның ул яктан зәгыйф булган, күбә кигән иде һәм аның кулында кара байрак бар иде дип әйткән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм байракларны бит инде арадан сайлап бик ышанычлы кешеләргә генә тапшырган. Һәм ул байрак алып баручылар хәтта аларның һәм инде ул тарихта да бар билгеле, алар инде үлгәнчегә хәтле шул байракны тотканнар, күтәргәннәр, алып барганнар, кулларын киссәләр инде бер кулын киссә икенче кулына күтәргән, хәтта ике кулында киссәләр инде беләкләре белән, терсәкләре белән тотканнар һәм хәтта авызлары белән тотканнар байрак өстә калсын өчен һәм күренеп торсын өчен. Шуңа күрә дә ул инде аерым билгеле кешеләр генә булган һәм ибн Умму Мәктум соңыннан ягъни шушы хәдис күрсәтә, ягъни фарсылар белән фарсыларга каршы булган сугышта шуларның атаклы бер кешеләреннән мөҗаһидләрдән булган һәм бу аның дәрәҗәсен диндәге мусульманнар арасында өмәттәге дәрәҗәсен күрсәтә. Сәлим радиллаһу анһу әйткән: "Ва кана раҗулан зарирал басари, фәлам яку юәзин, хәтта якула лаһу ан-насу хина янзуруна иля бузугил фаҗри әзин". Ул әйтә, ибн Умму Мәктум дигән сахабә аның күзе начар күрә иде ди. Хәтта азан әйтми иде кешеләр таң беленгәнен күреп инде яктыра башлагач, азан әйт дип аңа әйткәнчегә хәтле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бит инде ике мәзине булган, берсе Билал радиллаһу анһу, икенчесе ибн Умму Мәктум. Мәдинәдә шушы ике мәзине булган. Һәм ибн Умму Мәктумның шираты булганда, ул инде таң беленгәнен күрмәгән, начар күрү аркасында аңа кешеләр әйткәннәр, азан әйт таң беленде дип, шуннан соң гына ул азан әйтә торган булган. Бухарида һәм Мөслимдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән хәдис китерелә. Усама ибн Зәйд радиллаһу анһу турындагы вакыйгада инде Курайшларныңдан атаклы бер нәселдән бер хатын тотылгач урлап караклык өчен кулын кисәргә тиеш булгач, алар инде Усама ибн Зәйдкә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең асрауга алган малае Усама ибн Зәйд иң яраткан кеше була бит инде. Аңа киләләр һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына барып инде теге хатынга мәрхәмәт кылуны һәм кулын кисмәүне сорыйлар.
һәм Усаба ибн Зәйд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына барып сорагач инде, соңыннан ул әйтә: "Инде гомер буе үкендем шул, ягъни барып әйтүемә караганда, үлгән булсам минем өчен хәерлерәк булыр иде" дигән. Пәйгамбәрдән ул хатын өчен сорауга караганда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Усаба ибн Зәйдкә шул хатынны яклап килгәннән соң, إنما هلك الذين من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها ديغان پیغمبر صلى الله عليه وسلم عند أسامة منذ سوزلر ايتكش دقاتي أشولانغان يوزونا شقان هم ايتكن سيزغا قدر بولغان халыклар һәлак булдылар дигән, һәлак булдылар, чөнки әгәр аларның затлы, атаклы нәселдән булган кеше, атаклы кеше урласа, алар аңа яза бирмәделәр. Әгәр алардан зәгыйф, мескен кеше урласа, алар аңа хәт кылалар иде, ягъни аның кулын чабалар иде. Аллаһ Таала белән ант итәм, әгәр Мөхәммәднең кызы Фатима, менә монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Расулуллаһ кызы да дип әйтми, Мөхәммәднең кызы Фатима урласа, әлбәттә мин аның кулын кисәрмен дигән. Һәм шушы күрсәтә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең гаделлеге турында һәм ислам дине ничек булырга тиеш. Һәм Коръанда инде күп аятлар бар, шуларның берсе мәсәлән, әгәр шаһитлык бирү кирәк булса, якын туганнарыгыз, ата-аналарыгыз булса да, аларга каршы шаһитлык бирегез, яшермәгез дип Аллаһ Таала буйыра. Үзеңнең туганың, иң якын кешең бер начарлык эшләп, шаһидлык таләп итсәләр, шаһидлык бирү тиеш була. Үзеңнең ата-анаңа каршы булса да, үзеңнең балаңа каршы булса да, иреңә яки хатыныңа каршы булса да, Аллаһ Таала буйырган. Ислам дине шуның белән аерыла башкалардан. Мусульман кеше шуның белән аерылырга тиеш башкалардан. Ягъни ришвәт бирү булсын, студентлар мәсәлән инде яки мәктәптән үк башлыйлар, ата-анасы бирергә тиеш, яхшы билге өчен, яки нәрсә өчен, аннан соң инде институтка кертер өчен кирәк диләр, яки инде врачка кирәк диләр, берсе бирергә кирәк ди, берсе алырга кирәк ди, шулай иттереп, бер башлангыч мәктәп укытучысы әйткәндәй, без ди, үзебез сезне алдашырга өйрәттек ди, шушы мәктәпкә килү белән ди. Ягъни дингә килгәч әйтә инде бу апа кеше әйтә, без бит ди сезне ди үзебез ди алдашырга шушы мәктәпкә килгәннән башлап ди өйрәттек ди. Дөресен сөйләмәскә ничек кирәк шулай итеп алдап әйтергә, сөйләргә, бу инде теге элекке совет заманындагы октябрь пионер заманнары турында әйтә инде ул. Шуңа күрә дә ислам дине фандый дин түгел, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм андый булмаган, шуңа күрә дә без ислам динендә ничек булырга тиеш, без ничек булырга тиеш, шулай үтәргә Аллаһ Тааланың хөкемнәрендә гадел булырга тиеш. Мусхаб ибн Сагид радиллаһу анһу әйткән: "Кала Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Иннама тунсару хазихи ал-уммату бидугафаиха, бидагватихим ва салатихим ва ихласихим". Бу өммәт ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, бу өммәткә Аллаһның ярдәме килә зәгыйфләре аркасында дигән. Байлары, затлы, нәселле, яки дәрәҗәле, яки атаклы, яки көчле кешеләре аркасында түгел, ә зәгыйфләре аркасында, мискеннәре аркасында бу өммәткә Аллаһның ярдәме килә дигән. Ул зәгыйфләрнең, мискеннәрнең дуалары аркасында, намазлары аркасында һәм ихлас шын күңелле булулары аркасында дигән. Шуңа күрә инде безгә Аллаһ Таала буйырганча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кушканча һәм эшләгәнчә, һәр бер эшебездә гадел булырга тиешле. Иң беренче үзебездән башларга тиешле. Аллаһ Таала әйткән, үзегезне үзегез үзгәртмичә, Аллаһ Таала сезнең хәлегезне яки бер халыкның хәлен дә үзгәртмәс дигән. Үзең ришвәт кылып, алдап, балаңны алдашырга өйрәтеп, ислам дине тотып, яки ислам динен көчәйтеп, куәтләп, яки урлашып, ислам динен күтәреп, яки Аллаһ Тааланың ризалыгын алып булмый. Шушында әйтелгәнчә, ислам дине ул гадел дин, бөтен кешеләргә бер тигез карау, бигрәк тә динне кешеләргә ирештергәндә, гыйлем биргәндә, кешеләргә динне аңлатканда, вагазләгәндә, байлар яки дәрәҗәле кешеләр үстенрәк түгел,
бөтен кешедә бер тигез. Мискен зәгыйф сукыр кешегә дә яки дәрәҗәле курайшларның, ягъни гарәпләрнең иң затлы нәселләреннән булган курайш башлыгы да бер тигез булган кебек, хәзерге вакытта да ул шулай. Шул вакытта гына безнең динебез алга китә һәм Аллаһ Тәаләнең ризалыгына ирешеп, бу дөньяда ахирәттә аның рәхмәтенә һәм дәрәҗәләргә, ниғмәтләренә ирешә алабыз. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.